Гаиләләр гөрләшеп яши, барлык эшләр җайлана, яшәсәләр дус һәм тату, килен белән кайнана. Дуслар, тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында кайнана ролендә Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Римма Ибраһимова һәм аның көндәше булачак бүген килене популяр җырчыбыз Ландыш Нигъмәтҗанова. Бик тәмле рецептлар карамыйча калмагыз. Шимбә, көндезге сәгать 11-дә ТМТВ каналында тәмле көрәш тапшыруын карагыз. Бик тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.